Үлген чакта сиңа мирас итеп биреп калдырырга мөлкәт юк, мал-туары белән келәт юк, йорт-җирләре белән бакчам юк, саклык кассасында акчам юк, уңга баксам, сулга баксам юк. Мин калдырам сиңа мирас итеп эш эшләргә куллар калдырам. Бу тормыштан күпме байлык тия, шул кулларың эшләп алырлар. Мин калдырам сиңа мирас итеп юл йөрүгә аяк калдырам. Бу тормышта күпме барыр җирең, шул аяклар алып барырлар. Мин калдырам сиңа мирас итеп күрер өчен күзләр калдырам. Бу тормышта күпме гүзәллек бар, шул күзләрең ятлап алырлар. Мин калдырам сиңа иң кыйммәтен, мираслардан мирас баш бирәм. Бу тормышта ничек торырыңны үзең уйла, шушы баш белән.